Бүген Лубян урман техник көллиятендә уку йортын тамамлаучыларга дипломнар тапшыру тантанасы узды. Чарада Татарстан Республикасының урман хуҗалыгы министры һәм Кукмара муниципаль районы башлыгы катнашты. Лубян авыл җирлеген техникумнан башка күз алдына китереп тә булмый. Алар элегелектән кулга кул тотынып үсә. Көллиятның 78 чыгарылыш укучыларына дипломнар тапшырылды. Алар арасында уку алдынгылары Татарстан урман хуҗалыгы министрлыгының рәхмәт хаты һәм Лубян урман техник көллиятының мактау грамоталары белән бүләкләнделәр. Кызымның нәкъ менә монда укуына мин бик шатмын. Биредә уку, белем алу өчен бар мөмкинлекләр дә тутырылган. Яхшы дустана атмосфера хөкем сөрә. Ул киләчәктә дөрес юл табар һәм көллиятта алган белемнәр аның тормышында төпле таяныч булыр дип ышанам. Быел көллиятны тамамлаучыларның күбесе белем алуларын дәвам итәргә теләк белдерделәр. Егетләрнең бер өлеше Россия армиясе сафларында хезмәт итеп, 1 елдан соң һөнәр белән шөгыльләнәчәк. 4 елның шулай тиз үтеп китүенә ышанасы да килми. Бер яктан күңелне шатлыклы хисләр биләсә, икенчедән ниндидер сагыш бар. Укытучылар һәм төркемдәшләрдән аерылып бик авыр. Көллият миңа төпле белем, бик күп хис кичерешләр, тәэсирләр бирде. Мин нәкъ менә әле көллиятта укуым белән бик бәхетле. Дипломнарны тапшыру тантанасында кул һәм йөрәк тәкъдим итү көтелмәгән вакыйга булды. Бу көтмәгәндә булды. Мин бөтенләй сүзсез калдым. Сөенечемнең чиге юк. Үзенең чыгышында Рауль Кузюров Татарстан Республикасы урман хуҗалыгының торышы һәм тармак белгечләре алдында торган өстенлекле бурычлар турында сөйләде. Безнең төп бурыч белем бирү сыйфатына басым ясау. Без Татарстан Республикасы Мәгариф министрлыгы белән килешү төзедек. Аның кысаларында белем бирү процессын заманча таләпләргә китерәләр. 100 ел эчендә Лубян урман техник көллияте 9000-нән артык урман мастеры, урманчылар ярдәмчеләре, урман саклау инженерлары, бухгалтерлар әзерләгән. Алар нигездә Татарстанда, Удмуртиядә, Чувашиядә, Киров өлкәсендә эшлиләр. Укырга кергән иң ерак төбәк Ханты-Мансийск автоном округы, Краснодар өлкәсе һәм Пермь. Лубян урман техник көллияте Татарстанда урман эшенең төрле тармакларындагы дипломлы, кирәкле белгечләр әзерләүче бердәнбер урта һөнәри уку йорты. Руслан Мөбәрәкшин, Адилә Шакирова, Азат Нигъматуллин, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.